Татарстан халқының бақытты болды деп айтсақ та дұрыс бола тұрғандар. Бірінші президент білән, Тимур Шарипович Шәймиев білән. Көріп тұрасыз, екінші президент айтырға керек Рустам Нұрғалиұлы білән. Барыбір Татарстан халқы бақытты болды. Чөнки бірмендей қаршылықсыз, зилзиләрсіз бұлай ғана айтканда улас берілді. Тимур Шарипович тарафынан Рустам Нұрғалиевның оқушысы болып тұра. Оланы район башлығынан республика президенті дәрежесіне көтерді. Шулай болғаш, бірінші президент енді іздікті саясат алып барса, Рустам Нұрғалиевті аны бүгінгі күнде давам етті. Әлбәтте, Тимур Шарипович енді ол өзінің республиканың барлыққа келуі, түзілуі, аның конституциясын қабыл ету, ғыммен 17-ші жылда бір революция болған болса, 90-ші жылларда біз барыбір екінші революцияны кешірдік бейтіндік. Залда отырған көп кішілер мұны қатырлай. Шуңа көре екінші революция вақытында шушы Татарстанның миликларын сақлап қалуды, аның республика боларақ, суверен республика боларақ, һәм Тимур Шарипович ол бәяләнә как Ресей Федерациясын сақлап қалған кіші боларақ та. Чөнки федерал органнар белән Татарстан арасында беренче килешү Татарстан белән ике арада барырга килде. Аның башында безнең якташыбыз Тимур Шарипов булдырды. Шулай булгач, ул инде шул күздектән һәм әлбәттә Тимур Шарипович вакытында барырга килгән программалар шулай сез хәтерлисез. Безгә калганнарның инде иң зурларының берсе шул авылларны газлаштыру, йортларны газлаштыру, юллар төзелеше, иске торак фонды. Улар бөтенесе дә күреп торасыз. Тимур Шарипович вакытында барырга килгән программалар. Рустам Нұрғалиевич бұларны бик ақыллы итеп, бирәк тә тышкы сәясәттә Татарстанның үзен күрсәтү буенча әйтергә кирәк. Шул вакытта экономик яктан үстерү буенча бик көчле алып китте. Менә ул ил республика башында 10 ел торды. Рустам Нұрғалиев улы һәм ул 10 ел эчендә аның экономиканы үстерүдә, алга таба республиканың социаль хәлен яхшыртуда куйга хезмәте әйтеп бетергесез. Инде кайчандыр әле без хыяллана торган республикада где-то 1 триллион продукция сатырга. Бүген инде максат куела 3 триллион турында продукция җитештерү турында. Инде 3 триллион без продукция җитештерәбез икән, бюджетта где-то 100 миллиард безнең акча керә дигән 3 миллиард акча булса, без рәхәтләнеп яшибез. Һәм чагыштырырга ярамый бу елда 20-нчы ел белән 20-нчы ел инде үзенең үзенчәлекләре белән булды. Моны бөтенегез дә беләсез, аңлыйсыз. Үзенең пандемия килеп керүе бар якка да тәэсир итте, экономикага да тәэсир итте, башка мәсьәләләр буенча да. Әтсәлем 10-нчы елдан алып, дәүләт буенча алып карасак, безнең экономика, промышль продукция җитештерү 2,5 мәртәбә артты. Һәм бүгенге көндә дә барыбер менә төп кирим чыганакларның берсе булган нефт чыгарабыз бит инде без. Кайчандыр әле без 25 миллион тонна чыгарса, бүген инде 35 миллион тоннага якын нефт чыгарабыз. Һәм инде бүгенге көндә без аның где-то 19 миллион тоннасын үзебездә эшкәртәбез. 30-нчы елга максат куела где-то 24 миллион тоннасын эшкәртү буенча һәм глубина эшкәртү тирәнлеге бүгенге көндә уже 99%-ка җитеп килә. Без кайчандыр аны хыяллана гына торган андый саннарга җитү буенча хәтерләсәгез, 2002 елларда Актанышта килешүгә юл куелды. Башкортстан белән Татарстан арасында 2 президент, 2 премьер-министр безнең табылган нефтләребезне Уфада эшкәртү буенча. Ләкин инде без төп ул килешүләр ахыргача үтәлеп бетә алмады. Шул күздектә менә соңгы елларда башкарылган, төзелгән заводлар Нижнекамск, Нефтехим, Таиф, Казан Оргсинтез заводлары, алар инде бүгенге көндә дөнья масштабында хәзерге таләпләргә җавап бирә торган нефт эшкәртү буенча безнең заводларыбыз булып тора. Соңгы елларда КАМАЗ инде күреп торасыз, үзенең урынын тапты һәм ул дөнья базарында әйдәп баручы машиналарның берсенә, төп йөк ташучы машиналарның берсенә әверелде. Да җиңел түгел бүген. Аны алып баручыны шуңа карамастан, ул пока шушы авыр елда да үзен-үзе саклап калды һәм бүгенге көндә дә продукция чыгаруын дәвам итә. Корабльләр төзү буенча Зеландиясы заводы күреп торасыз. Хәрби промышленность өчен, шул вакытта безнең тыныч тормыш өчен бүгенге көндә үзенең продукциясын җитештерүне
кызу типларда алып бара. Шул вакытта вертолетлар төзү заводы һәм менә соңгы заказ, соңгы Ту-60 хәрби промышленность өчен һәм шул вакытта үзебезнең башка максатларда самолетлар төзү заводы да үзенең оборотын әкренләп ала дип әйтергә кирәк. Шул вакытта яңа проект бигрәк яңа зона барлыкка киреү безгә кагыла торган. Шаллы зонасында, Шаллы экономик зонасы, Алабуга экономик зонасы, анда бүген инде 60-ка якын резидент үзенең хезмәтен куя. Кайчандыр аңа ышанмадылар, что бер вакытта КамАЗны да һәм шул вакытта Алабугада да ирекле экономик зона булдырып булмай, һәм анда резидентлар булмай дигән булды. Төшенчәгә күп кеше пессимистик яктан караганы күрәсез. Бүген Алабуга экономик зонасы Рәсәйдә әйдәп барышы ирекле экономик зоналарның берсе. Мен әйтеп киттем, анда җитештерә торган продукция гыйрәте 3 миллиардка якын булып китте. Шулай булгач, ул яклапта без үзебезнең республикада акыллы сәясәт алып барган сезнең белән күреп торабыз. Инде Шаллы соңгы елларда әйтелде бит инде безнең яңа экономик зона дип, һәм шул вакытта анда яңа резидентлар тарту буенча күп кенә федераль программа нигезендә эш алып барыла. Һәм киләчәктә Центр Шаллыда безнең үзәк булырга тиеш машина төзелеше буенча Әлмәт шәһәрендә нефтеперерабатка Туган Камада һәм инде Казанның үзендә кадрлар әзерләү, яңа югары белем бирә торган уку йортларында концентрациясы булдыру, шул нигездә эшне алып барыла. Киләчәктә логистика буенча да безнең инде Мамадышка җитәрәк Камаша күпер төзергә тиеш Соколка авылы тирәсенә, ул инде Туган Каманы таштырырга тиеш, Шаллыны әйләнеп, безнең имсен маршрутына килеп ялганырга тиеш. Ул безнең шул вакытта продукция чыгару буенча да фактически инде ул безнең Шаллыдан үтә торган күпер түгел, ул гидротехнический сооружение, ул дамба булып тора мөмкин. Фактически ничә еллар инде ул эксплуатацияланды, ләкин ул дөрес эксплуатациялана дип әйтеп булмый мөмкин. Татарстан ул бик зур авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүче регионнарның берсе булып тора. Кайчандыр инде без икмәкнең тулай җыйымы буенча еллар булды, безнең Краснодар Ростов өлкәсеннән кала 3-нче урында булганда булды. Быел без пока барабыз Ростов, Краснодар, Воронеж, Ставрополь 5-нче. То есть җыелган икмәкнең күләме буенча без менә быелгы елда 5-нче позициядә барабыз. Бүген республика 5 миллион тоннадан артык икмәк җитештерде, икмәк җитештерү дәвам итә. Алла бирсә, где-то 5 миллион 300, 5 миллион 400 булмасмы дигән фикер бар бүгенгә. Татарстан Республикасы Россия буенча иң күп сөт җитештерүче регион. Да, без бер сыерга салу буенча калышабыз. Ленинград, Мәскәү, башка өлкәләрдән күләме буенча пока Татарстанга җиткән регион юк, республика юк. Шулай булгач, без иң күп продукция җитештерүче, сөт продукция җитештерүче регион булып торабыз. Соңгы елларда Татарстанда кош ите җитештерү буенча бик күп яңа технологиялар нигезендә яңа проектлар барлыкка килде. Хәтта без аның буенча эшләсе где-то 6-нчы урындабыз. Крейсан кош ите җитештерү буенча, яшелчә, бәрәңге буенча где-то эшлектә барабыз регион буенча. Шуңа күрә әйтеп китәсем килә, biz үзебез азык-төлек белән тәэмин итәрлек һәм шул вакытта без күп кенә авыл хуҗалык продукциясын башка регионнарга да чыгарабыз. Һәм киләчәктә дә авыл хуҗалыгына безнең игътибар зур республика җитәкчелеге тарафыннан һәм әле безнең киләчәктә дә авыл хуҗалык продукция җитештерү артачак дип әйтеп китәр идем. Социаль мәсьәләләр буенча, әлбәттә, экономика булмаса, промыш продукция җитештерү булмаса, социаль мәсьәләләрне хәл итеп булмас иде. Менә быелгы ел бик күп әйберләргә күзне ачарга мөмкинлек бирде безгә. Хәтта быел әйтелә, пока безнең где-то 30 миллиард планлаштырылган бюджетта акча кереп бетми. Чөнки спад производства безнең тиешле налоглар кереп бетми. Налогат прибыли табыштан булган салымнар да кереп бетми. Шуңа карамастан республика җитәкчелеге президентның кую адымы дип тора кирәктер инде безнең. 40 программа бар, социаль программа бар безнең. Аларның берсе дә бу көндә кыскартылмады. Шуның 30 авыл җирлегенә каралган. Алар буенча инде без күп мәсьәләләр фильмнан да күреп үттек, шул вакыт тарихының чыгышында да тыңладыгыз. Әйтергә кирәк, бу программалар 2020 елда да дәвам итте. Шуңа күрә республика җитәкчелеге акыллы итеп
бірнен теге саяси толқындарда корабльні шайқатмайынша алға таба баруын давам ете. Енді аның конкрет мисаллары бар біздің район мақсатында да, аның ішшәнлігінде да шағала деп айтырға керек. Район енді тұлысынша ауыл қожалық районы, хотя мен айтып кеттім, елына біз где-то 150 мың тонна. Шулай бізде нефт шығарабыз, нефт компаниясы бүгінгі қызмет қоя районы бізде. Но түп яшайышы біздің барыр ауыл қожалығы продукция жетіштірі біздің тәмин ете. Толайым бүтін шақси секторына да кіртіп, алпахаларына да кіртіп, қожалық, крестьян фермер қожалықтарына да кіртіп, біз бүгін где-то 8 миллиард сом көлемінде ауыл қожалығы продукциясы жетіштірәбіл. Ауыл қожалығы предприятиялар тарапынан сатыла тұрған продукция где-то 4 миллиард сомға яқынлашып келді бүгінгі. Бұл зор сумма, айтырға керек, біз где-то ауыл қожалығы продукция жетіштіруші райондар арасында Бештікті деп етсек те дұрыс бола тұрғандыр. Чүнки біздің жерімізде әз түгіл 120 мың гектар ауыл қожалығы жерлері, 95 мың гектар біздің сырым жерлері. Шолай болға шамна жетіштіре тұрған продукцияда ол біздің республика райондар арасында елеп барушы райондарының бірсі болып тұра. Түп біздің жетіштіре тұрған продукциябыз икмәк. Тағын қабат айтам, әлігіліктен біздің ақтаныш егіншісі деген есім бар. Бүгінгі де егіншілері, жетекшілері біз, механизаторлары біздің атап түшірмей, айтырға керек. Биылғысы жылда да біз бүгін ертегі барқаны бітіреміз, Алла берсе. Кукурузның бір түкке соққанында кіртіп, біз где-то 200 мың тоннаға шығабыз, Алла берсе. Бүгінгі де енді где-то 183 мыңы бар. Надина кукурузында бір түкке соқсақ, біз 200 мың тоннаға шығабыз. Біз бір түклерінің кукурузы да шығар деп планаштырған едік, ләкин язы культуралар, аннан тігі яңғырлар біздің арпаның да оңышын түшірділер. Біздің язғы бұдайының да оңышы түшті. Күзгі бұдайының оңышы біздің район бойынша біткен болса 51 сетнер білен, бір шақның оңышы 33 сетнер білен, язғы бұдай ол біздің где-то 35-ке 36-ға қалды. Арпа где-то 39-40 сетнер білен біздің район бойынша тігірленді. Шуңа көре көпмедір көлемді структурада біз әдірек алғаттаға өзіміздің фикірлерімізді өзгәрттірбіз деп тұрабыз. Ләкин жиылған көлемі бойынша біз шулай әлі окончательный цифрлары жоқ, где-то 3-4, максимум 5 район арасында болашақпыз біз жиылған икмәкнің көлемі бойынша. Шуңа көре ол зор жуын деп есептейді, Құдайда берді, бірінші ратта Құдайға айтырға керек. Биыл вақытында яңғыр деуді қияшта шықты, жиып алырға да мүмкіндік берді. Бірден сөзсіз, мұндай жыллар бек сирек келі ауыл қожалығы үшін. Әлбәтте, район шулай крупный сүт жетіштіруші, ең көп тірлік асыраушы районларының бірсі, біздің қожалықтарда где-то 36 мыңға яқын, тірлік есептәне, шақси секторда 12 мыңға яқын тірлік есептәне, қожалықтарда біздің где-то 10.200 сер, шақси секторда 4670 сер бүгінгі есептәне бізден көбірек тірлікні асырай Балташ, Мара, 3 район, Аршада бар біздің тересі. Тайыз ең көп тірлік асыраушы районларының бірсі болып тұра. Биылғысы жылда біз енді средний күндәлік тапшыра тұрған 200 тонна сүтке шығарып деп біз планлаштырабыз. Орташа еллықны айтамын енді 200 тоннадан артық біз, артық тапшырып бардық, жай айларында қағып көпмәлер кеймеді ол. Средний районы біз енді 200 тоннаға. Келесі жылға біз Алла берса, жоқ келесі жылға түгіл 22 жылға 250 тоннаға қожалықтардан, шақси сектордан білетті 50 тонна, 300 тонна сүтке күндәлік шығарбыз деп енді біз планлаштырабыз. Чүнки яшайышыбыз ақша кірімейін, ақша кірімінің ауыл қожалық продукция сатқаннан бара 70% бүгінгі неден. Тірлік шірік продукциясы, аның ең түп продукциясы сүттен болып тұра. Чүнки біздің сатырға орын бар келешекті. Кировта біздің завод түзілі, бек көп ақшалар, озған ел 800 миллион, биыл 900 миллион, келесі елға тағын 700 миллион, где-то 5 миллиардлық біздің анда инвестициялар күтілі. Ел һәм ұлт заводқа күніне біздің 400 тонна сүт керек болашақ келешекті. Алла берсе. Анда енді, мен айттым, глубина переработки нефти до 99% деп. Мен нақшылайық сүтнің шкарту тереңдігін анда безотходный технология болуға тиіс. То есть, аның әйрәнінен де, әлімшік суыннан да энергетический ішімліктерге қадар шкартырып, біздің товарларға, магазинларға, һәм вақытта башқа регионларға біз анда продукция
җибәргә мөмкинлек булачак Алла бирсә киләчәктә. Шуңа күрә ул безнең өчен зур стратегик предприятие булып тора. Инде Актаныш элеваторы турында мин кыскача гына әйтеп киттем. Ул безнең инде икмәк кабул итү генә түгел, он комбикорма, шул вакытта ярмалар, рапс майы чыгара торган предприятиебез булып тора. Анда безнең 100-дән артык кеше хезмәт куя. Ортача хезмәт хакы где-то 36 мең сум. 36 мең сум тәшкил итә бу көндә. То есть иң зур предприятиеләребезнең берсе булып тора. Икенчесе инде безнең шул ук әйтергә кирәк, Актаныш агрегат заводы безнең яңа хуҗалыкка килде соңгы вакытта. Бүген инде ул узган ел 357 миллион сум акча кереме кертсә, быел где-то 450 миллион сум белән бетерә дип көтәбез. Һәм киләчәккә бурыч куела безнең 1 миллиард сумга чыгару аның продукциясын. Һәм яңа безнең зонада яңа аның базасын төзү планлаштырыла. Авыл хуҗалыгы продукция җитештерү барыбер төп тармакларның берсе, һәм шуңа күрә без хуҗалыкларда гына түгел, шәхси сектордагы терлекләрнең артбаш санын арттыруга да, крестьян фермер хуҗалыкларына ярдәм итүгә дә үзебездән игътибар итәчәкбез. Чөнки бик күп республика программалары, безнең начинающий фермер, дәвам итә торган фермер, таң күп инде безнең социаль ниләр. Шул вакытта безнең стартап дигән федераль программадан, республиканский программадан килә торган акчалар бар. Бүгенге көндә районда 60-тан артык крестьян фермер хуҗалыгы, аның 20-гә якыны сөт белән шөгыльләнә, 500-ы кош ите җитештерү белән шөгыльләнә, һәм крыс ите җитештерү белән оннан артыгы, калганнар инде игенчелек белән, чәчелек белән шөгыльләнә торган крестьян фермер хуҗалыклары. Шуңа күрә ул безнең өчен хуҗалыклар белән бергә алып бара торган тармак булып тора. Кешене эшли итә ул. Бүген авыл җирендә әллә нәмә эшләп булмый, кешене эшли итәм дисәң бары иң беренче рәттә шул терлек. Кемнең мөмкинлеге бар? Җир алып эшкәртү, әлбәттә, инде алар өчен республика ярдәменнән башка, район ярдәменнән башка мөмкин түгел дип әйтәсем килә. Шуңа күрә агрофирма, эш агрофирма 19 безнең җаваплыгы шикләнгән ширкәт бүген көндә ул хуҗалык продукция җитештерү белән шөгыльләнә. Арасында төрлесе бар, бигәбәт эшләгәннәр бар, начаррак эшләгәннәр бар. Алар турында инде ул кадәр минем тукталып китәсем килмәй. Салам алганда әйтеп киттем, терлекчелек продукциясе, игенчелек продукция җитештерү буенча инде без әйдәп баручы районнарның берсе булып торабыз бүген. Максат һәм казанышлары авыл хуҗалыгына да бик күп керә, игенчелек тармагына шулай керә, кайчандыр 25 сентнер уңыш алып, социалистик хезмәт герой алган булсалар, шул Актанышта да бүген безнең өчен 60 сентнер, 100 сентнер уңыштар я бурыч куела где-то. 100 сентнер уңышка чыгу буенча кайбер басулар буенча средний урожайностьны киметү безгә кирәк, арттыру безгә кирәк. Безгә будай мин әйтеп киттем, средний 51 белән беткәч, аның бары 70 сентнерлысы да, 80 сентнерлысы да. Шулай булгач, киләчәктә менә казанышларны кулланып, игенчелектә дә управление растениеводством шулай бүген кирип бара. Ягъни һәрбер басуда без күрәбез, уже бу туфракка нәрсә җитмәй, элемент җитмәй. Шул опрыскиватель дозасын килеп бара, зависимости күпме матдә кирәк бу туфракка. Тай шундый дәрәҗәдә, или весага кергән һәрбер килограмм икмәк уже бухгалтериягә администрация белән күренеп бара. Тай менә шундый дәрәҗәдә киләчәктә комбайнерлар безнең үзләре, без комбайнер эшләргә тиеш, комбайнер уже надәнәк без аларны көтәбез. Реальность бүген тай һәм казанышлар инде Актанышта да, Татарстанда да авыл хуҗалыгына тирәнтен кирип бара. Актанышта бүген роботлар белән генә суга торган ферма эшләп килә Байсарда, әйтергә кирәк. Шул вакытта крупный дайный заллар белән эшләп килә, крупный агрофирмалар, крупный молочный комплекслар төзү башланды, әйтергә кирәк. Шулай булгач, дөнья хәрәкәттә алар бөтенесе дә авыл хуҗалыгында да чагыла торган булырга тиешләр. Әлбәттә, Актаныш районның үзәге булып тора. Районда 30 меңгә якын кеше яшәсә, 10 мең аны Актанышта яши. Иң зур авыл булып тора бүген көндә. Икенчесеннән аның пушы, андан 1700 безнең халык. Үзенең проблемалары белән яшәп килә. Район быел инде барыбер ул безнең өчен тарихи ел, тарихи вакыйгаларга бай ел булды. Күреп торасыз, төп максат барыбер үзебезнең тарихыбызны тагын бер кат барлап, киләчәк бүгенгә аны биреп калдыру иде безнең. Әле ел дәвам итә, моның буенча да безнең эшләр бара. 2 зур тарихи вакыйга булды быелгы елда. Шулай дип аны бер китап куярга кирәк 20 ел өчен.
Birinchi Prezidentimiz Rossiyaning xizmat g'eroyi Vatan aldında kazanışlar için bulgan ordenlarının Tulu Kavalyarı Mintemir Şarif Şeymiyev'e biz açtık biz neydi? Anın tuğan yerinde hem Babayda Konakta Park'ın faydalanıma tapşırdık. Әтисінің музейіне реставрация жасадық айтырға керек. Барыбір ол бик матур біздің келешекте татар милләтін тартып тұра тұрған, әлемде біздің түзіліштер давам етешек, келешекте де Алла берсе татар милләтін тартып тұра тұрған орынға өрләшек ол келешекте. Икенче менә өзі біздің якташыбыз барып халық тарафынан кабул ителгән. Әлфия Абзалова біз барыбір һәйкәл куя алдык. Республикада беренче булып. Аның зияраттаның Қабірінде қойдылар аның бұзған елден. Әлфия Залының официальный хейкел бірінші мені ақтаныштамыз ашу вақытын еріштік. Шуңа көрі біз аларының есептейбіз икісінде тарихи вақиға деп болған күнде. Һәм инде мәдәниетте ең зор бүләгі бары бір Тоқай премиясы. Аларының исемдерін мәңгіләштіру бойынша көп эшләнде. Мәдәниет парк һәм Җиңү паркында безнең тулланганнан туллана бара. Алла берсә исән булсак, Ленин паркында без киләчәктә Геройлар паркы формасында Bizim büyük zor hizmetlerini kılan şahıslar var. Çok sosyalistik, bizden hali 4 sosyalistik hizmet görevimiz var. Onlar bizden bir şeyde de çağılmayı. Şuna göre şunday formada Lenin Parkı'nda biz Allah bilse gelecekte tollandırırız deyip biz planlaştırırız. Tanışının özünde indi bizden negizde sosyal meseleler hal etilgen, lakin hali hal etesi meseleler de büyük köp. Buna indi İlham'ın da çalışında görünüp gitti. Minanım Ozgan Nadavin Prezident aldığında çıkış yasadım, anda da götürdüm. Var o, biz indi malı es federalni programı. Belki şehirler için diyen mizal ona göre biz kırmayız. Bizden gidip 25 milyon akça verilen municipal daroyni fond diyen. Onlar kalır tağın üsteme verirler. Şuna göre 25 milyon bu mümkünde bir kilometre asfaltının veyası gidip 14 milyon 15 milyon sım. Şuna göre mine maksimum biz bu akşağa 2 kilometreye yakın yol salalabız. Şuna göre Aktanışta bizden 80 kilometreden artık yollar var. Şunun hala 30 kilometreden artığı oranlar bizden asfaltlanmalı. Buna Aktanış için bugün en zor problemlerden birisi deyip ben şunu hesaplayayım. Çünkü 80 şeyde ağıl var bizden. Bizden indi asfalt bağlayıp gitmeyen ağıl uzakları yok. Bütün ağıl uzakları da bizden asfalt bilen tutaştı. Asfalt bağlayıp gitmeyen ağıllar sanı da bizden varmak bilen sanavlı kala. Onlarda da indi bizden gidip de bir gaz kişi yaşaytırgan ağıllarına kalıp barar bu ülkede. Özümüzden Aktanış uğramı 30 kilometreye yakını parkamına birekte yazgı çırda bitindi, közgü çırda bir köp neler kildiğinde mine Instagram'a şurada niye şurada şuna indi bize ilham etti. Uzara salmak şasın tuttuk da İmre Şirat'tan şu hatta ve şu yollarga uğramlara kumsalayık dedik indi biz. Gelecekte kırna hoş bayırlarına şivem ki nujulatını var örneğe indi. Maksimal naşıl asfalt yol bilen düşüp çıkarga indi. Biz Hüsniyarı Puramit'te sala başladık. Közge biz ahırga çap barıp çıkarız deyip planlaştırabız indi. O oranını şulayıqlan ikinci kvartal boyunca bizden planlarımız var. Indi üsteme akşalar apı etmezsek Respublikadan biz tizgine o oranlardan kurtula almayız deyip eylesim kireyindi. Beyal Aktanış'ta zor proyekti turmuş kaşarla, 4 kantorla, 2 kantorla жылылыққа көшу бойынша. Әлбәттә 1260 kvartiraga жылылық кіртірге тиеш көңкінде наденақ мына менің көңкінде ең тәге қорыққан нисан дұрыс болмай тұрғандар енді. Пока мына жылы рахат, конечно, суытқаншы нешікті үшіні бітіріп 1260 kvartiraga жылылық беру. Ең бірінші проблема шу. 150 миллион сомнан артығырақ bu инвестиция әйтірге керек. Шуңа көре әдәк біз Aktanış'ta susuz intiktik, suğu buldu inanın soңғы yıllarda. Жылы су болмады бит инде бары. Шуңа күрә Алла бирсә, менә шуны да тормыш кашырсак, бары бер жылдан сыдамын ең күрәсез, артыйс ягында безнең инде ничә ел җиргә якын эшләп бит инде ул контрольный котеллар. Үзебез кушып, үзебез айырып, жылы суында, кайнарында килә торган мөмкинлек булачак бу район үзәгендә. Шуңа күрә зур гына безнең ул тормышка ашырыла торган проект дип исәпләйбез инде без аны. Һәм инде проблема мәсьәләләре булып кала Актаныш өчен безнең очистное сооружение бу искәрдә ул. Biz bugün günde proyekt işletip yatağız, proyekt işletip bitiru derecesinde Allah verse kilası yıllar sütavız gidip 40 milyon bilen aşısını sarojini programma kredip ol ne bizden 200 milyondan artık proyekt boyunca akşa kerek bula şuna krafam gazifikasiya aşağı bizani alda yıllarda kırtırız deyimiz. Hem Aktanış'ın özündeki kanalizatsiyalarda bizim alıp bu günde oluşturası. Şuna göre anı biz
Ең бірінші алғы планларға қойып ішлей тұрған ішіміз деп әйтәсібіз келе. Су мәселесі, аның бойынша харакат етеміз. Дұрысын айтырға керек. Барыбір енді биыл біз 57 яғын һәм РТС-ны бияқтағы общественный сооружениялар аша бара тұрған суға жалғадық. Сіз аны өзіңіз де сезгенсіздер. Напорын яқшырталдық 57-дә һәм недәдә РТС яғында да. Әкімнәп теге сихатсыз скважиналардан біз китәшәкбез. Киләсе елга безнең Шәриф тирәсендә юк, быел без разведочный бурение ясыйбыз Шәриф авыл, анда безнең водоисточник күренеп тора. Шул разведка нигезендәге адрестан да тиешле сулар подтверждация ителсә, без өстәмә сулар ялгап, бөтен Актанышка шул бер водозабордан общественный сооружениялар аша суны биргә планлаштырабыз. Җәйгечдә дә 57-дә дә РТС ягында да су каплыгын бетеребез дип ышандырасыбыз да килә бу көндә безнең. Шуңа күрә су мәсьәләсе ул бары безнең өчен беренче планга куеп эшләнә торган эшләрнең берсе. Зур төзелешләрдән без киләсе елга планлаштырабыз. МШС зданиесен төзү проекттәдер. Бу көндә 21-гә кертергә дигән әмер бар президентның. Соңга без программаны күрә алмадык. То есть, Катырникарнан ул зданиене без бушатырбыз дип планлаштырабыз, Кәске ягына салырга дип планлаштырабыз безне. Башка объектлар, программалар нигезендә бүгенге көндә алып барыла. Социаль мәсьәләләр балаларга булган объектлар безне җитәрлек, просто аларны карап кына торырга кирәк, аларны эшләтергә генә кирәк дип исәпләйбез без. Единесе безне техник юнәлеш буенча пока слабовато. Шуңа күрә техникумның бер зданиесе тора бит, Карашкы булып Актанышны ямсызда. Biz аны шуңа тотабыз. Анда картинговый клуб, кванториумнар дип планлаштырабыз киләчәккә һәм открытый картодром. Нефтяниклар аша эшләп карайбыз. Республикага җитәкчелек Шагин килгән яңа да бер депутат, аңа да мөрәҗәгать иттем. Апарып чыгарбыз дип планлаштырабыз. Чөнки техник юнәлештә безнең теләүчеләр бик күп. Хозин ана депутатлыкка кандидат, алар иҗат итәләр ул җитәкли бит инде. Балаларның теләге бик зур. Андагы материал техник база андый мөмкинлек бирмәй бу вакытта. Шуңа күрә шуны киләчәктә бирәктә бәләкәй балалар өчен без үстерәсебез килә. Һәм киләүсә барган сайын техникумда аның үзәгендә булдырасыбыз киләчәктә. Уку йортлары буенча әйтергә кирәк, мин тагын кабат әйтәм, беренче, икенче мәктәп безнең хәзерге заман таләпләренә туры килми материал техник базасы. Наданях безгә район башлыклары җыйып киләләр. Марат Гатыш, Асхат Ахметович, Баркан президент шундай не бирде. Әмер бирде безнең эшчәнлек бирәктә. Мәгариф, мәдәният, милли мәсьәләләр буенча безнең эшчәнлекне идарәгә киләләр. Анда да, мәсәлән, мин анда укырга кыен санам. Беренче мәктәпкә дә, икенче мәктәпкә дә ничә ел министр булып эшләп, ничә ел глава булып эшләп, бу мәктәбеңдә карамадың дип әйтерләр дип мин кыен санам да өстәндә. Шуңа күрә киләсе елга инде без икенче мәктәпне керттек, тагын кабат ремонтлайбыз. Теге елдан соң беренче мәктәпне ремонтларбыз дип торабыз. Пока без барып өстәмә бер мәктәп 57 ягына дип планлаштырабыз киләчәккә. Хәтта безнең инде әйтергә кирәк, балалар саны буенча без аны отслеживать итәргә тиеш вакытта. Балалар бакчалары буенча җитәрлек, андый проблем бар дип әйтә алмыйбыз. Хәтта безнең гимназия мәктәп ясалып беткән мәктәп балалар бакчасы булып тора ул. Тылсым турында сүз бар инде. Шуңа күрә теге яктан бер мәктәп булса, тылсымның башкат киләчәктә балалар бакчасы гына әйтеп калдырабыз. Тылсым кирәк. Безгә бакча, балалар бакчасының башлангыч мәктәп, аны эштәлеге бик матур кына күтәрелеп килә бу көндә. Киләчәктә андый мәктәптә укытыш өчен кирәк булыр дип без инде исәпләйбез. Сәламәтлек саклау буенча нимендә утырабыз, Хайдар Апкатыч, больницаны ясап бетерәсебез барансы. Бүгенге көндә дә йөрибез, киләсе елга без программада күренмәбез микәнде, шулай Хайдар Апкатыч. Без стационар ремонты буенча бит әләйме. Приемный нине кире ясасыбыз киләбезнең. Ул тоже тормыш таләбенә җавап бирә торган түгел. Аркага барганыбыз бар бит инде. Килеп керә, скорый, алалар диагноз бирер өчен бөтен оборудование бар. Безнең ул кысык-мысык тыккырып, улай гына әйткәндә, кайчандыр инде ясалган, күптән түгел дә ясалган. Анда без пристрой белән приемный өлешне кире ясасыбыз килә. Һәм стационарга ремонт кирәк булганда. Поликлиника нормально, стационарга ремонт һәм приемный өлеше кирәк инде безгә. Менә шуны ясарбыз дип торабыз киләчәктә. Сәламәтлек саклау буенча шуны эшләрбез дибез. Спорт буенча
Bizning endi soorужениялар җитәрлек алай. Birinchi, ikkinchi maktabga bizning sport zal жетмей. Шуңа күрә икенче мәктәпнең стадионына бер спортный манеж салып куярбыз дип планлаштырабыз. Аның артыннан җөрәйбез бу көндә. Birinchi мәктәптә, икенче мәктәптә чиратлап дәресләрне шунда үткәрергә мөмкинлек тудырырга дип аның буенча без планлаштырабыз. Һәм техник бит буенча картинговый клуб һәм картинговый ипподром. Ипподром буламы? Картодром була. Ипподром булмый, картодром була. Картодром салырга дип без киләчәктә планлаштырабыз тоже. Мәдәният буенча библиотека кирәк. Библиотека ясарга кирәк безгә. Моны бушатырга кирәк. Ардакадан сәнгать мәктәбенә безнең урыннар җитмәй. Библиотеканы тулысынча моннан чыгарып, безнең анфасына файдалануга тапшырылды. Анфас урыныбыз Санпет белән Неферозин урынын чыгарырга дибез. Һәм ул здание һәм анда скверикны полностью ясатып, читальный заллар белән библиотека итеп ясап, скверикты ясап, мыш Тукай скверы дигән исемдә бирәбез. Шундыйрак фикеребез бар. Монда аларны чыгарып, сәнгать мәктәбенә калган бүлмәләрне биреп, тулы мөмкинлек тудырырга сәнгать мәктәбенә дә. Тәйс менә шундыйрак безнең планнарыбыз әйтергә кирәк. Инде зур программа бара. Безнең двор дигән, безнең ишек алды дигән. Аның буенча Рәйхан әйтеп китте, инде быел без 4 ишек алдын тапшырырга тиеш 44 миллион по-моему, быелга безнең 45 миллион безнең каралган. Бу 4 дворга беренче, 8нче һәм аста 2 двор аларында бик күп түгел инде. Шуңа крансы да кирәк. Аны беренче кварталны ясадык, бик матур килеп чыкты. Тротуарларны ясадык, стоянкаларны ясадык, һәлә безнең детский площадкалар кайтып бетмәгән, отыргычлары, ниләрен куясы бар, от һәр бер җиргә куеп чыктык. 8 кварталны да без 8 дворны да эшләп чыгачакбыз. 3 ел республика буенча 50 миллиард акча бүлеп бирелә. Бу кыскартылмады, просто 3 елда дигәннәр 5 елга калдырылды. Хәзер biz инде аны тоже 8 дворны да Актанышның әйбәтләп ясап чыгачакбыз шушы программа нигезендә. Шулар по-моему Актаныш буенча әйтәсе килгән фикерләр. Торак төзелешен дәвам итәчәкбез. 2 микрорайон без проектлаштырып ятабыз. Берсе Аккала дигән 57 авыл безнең Тылсым Дитсатта тирәсендә. Алла бирсә, мотор итеп акыллы шәһәр формасындарак. Многоэтажка түгел инде, ул 2 этажлы, по-моему, 3 этажлы бар бугай. Йортлар белән бер арада машина кирмәй торган, җыягына йөри торган. Шундый квартал без планлаштырып ятабыз һәм тыяка 600-га якын участок. Әлемгә таба, Шәрипкә таба яңа микрорайон шулай формалаштырып ятабыз, чөнки төзеги дигән кешегә без мөмкинлек бирергә тиеш. Ничек кенә булса да алар төзергә тиеш инде. Шулай булгач, җирдән бернинди кытлык булга тиеш түгел безнең. Орта һәм кече бизнес өчен бик күп җир таратабыз. Мәсәлән, да бүген күпмедер авырлыклар бар Актанышның архитектурасын нигез саклау буенча. Бүген төзегем дигән кеше ничек каршы киләсең? Любойсына җирендә мөмкин булса файдаланмаган милегендә без бирү ягында. Аның буенча инде күпмедер ниләр бар. Аны стоянка, ресторан тирәсенә без вагоннар куячакбыз. Бер төсле мотор итеп аның кыяфәтен бозмаенча, теге Актаныш хлебының мине ашаганрак булачаклары, аны ярмый эшләйбезнең. Нидә? Элекке сельхозника базасында аны бирәчәкбез. Надинәхбенең заманы бастырып куячак зубная клиниканы быелгы елда. Моннан тагын безнең производственный объект булачак. Аннан базар кырында Алла бирсә әйтә тора кирәктер инде халыкка. Теге туалетны алырга дибез инде без. Кайчандыр актуальный. Без андагы оешма предприятиеләренең эчендә шул базарның үзенә дә туалетлар булдырып, ул тыштагы туалетны алдырыбыз. Анда мотор гына әйтеп, без ни салдырыбыз дибез. Балалар өчен кафе сораучылар бар анда. Тәйс менә шундый ни проект эшләнеп ята бу көндә. Ул җирлеккә. Тәйс ул базар тирәсе, ни автовокзал тирәсе ул безнең ясалып бетмәгән. Аңа сез нит игътибар итеп йөрисездер инде. Ни карамыйдан микән дип. Булышынча зданияларын урнаштырып бетергәч, ул тирәләрне әйбәтләп без аны ясап куярга дип планлаштырабыз, асфальтлап ясап куярга дип планлаштырабыз киләчәктә. Менә шундыйрак фикерләр безнең. Инде безнең Актаныш гражданнары, шул агитаторлар утыра. Мин дә мөрәҗәгать әйтәсем килә сезгә. Моторны әйтеп бергә дә башкарып чыга инде без. Бу сездән башка булмый инде. Агитаторлар сезгә мөрәҗәгать әйтәсем килә. Барыбер инде республика президенты аңа тиңнәр юк. Шулай булгачан бүтән кешегә дә барып җиткерә кирәк. Бүген теге ниндидер сәяси ниләр безнең эчендә кирәкми.
Дөресен әйткәндә, калган кандидатларын карагыз. Алар арасында реаль шул бердән-бер инде Нурстан Нургалиева Минниханов. Яның бүгенге көндә тышкы сәясәттә, эчке сәясәттә алып барган эшчәнлегенә бер кешедә алай теге кире бәя бирә торган түгел. Аның ничек түзәлә торгандыр инде ул. Ничек аның сәламәтлеге позволяет бүгенге көндә. Ладно, ул хәзер нидә нигездә ул бит шимбә бер теге елларда бер нидә дә тормады. Һәрбер чит илгә барып, өйрәнеп, Татарстанга нәрсә алып кайтып була бүгенге көндә. Шул рәвешчә армый торган һәм реаль тормышка бәя бирә торган өзебезнең җирдән, өзебезнең җирлектән чыккан кеше дисәк тә дөрес була торган Миңтимер Шәрифовның укучысы. Шуның белән все сказано дип әйтсәм дә дөрес була торган. Пока бернинди теге чуалышсыз, нисез экономика үсүен дәвам иттерә торган. Битараф булмаган, болай гына әйткәндә, бер нәрсәгә дә. Кешегә доступны булган, пожалуйста, булган Instagram яша җиткереп барып итә мөмкиндә. Андый сразу реакция ясый торган. То есть, аны нормаль итеп хөрмәтле укытучылар, кемнәр агитаторлар, тәрбиячеләр бары сораган кешегә аңлашырлык итеп җиткергә бергә тиеш үзебез.